Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы. Бүгінгі күн алып келген хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырам. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Шәһәрдә җылылык шелтәрләрен сыный башладылар. Кайнар су бире кайсы объектларда туктатыла, Гүзәл Шихапова ачыклады. Восход бер бакчачылык ширкәтендә фаҗига, су кыюсында 60 яшьлек ханым мәете табылды. Файда урынына зыян булмасын. Сезон ачылганнан бирле велосипедчылар катнашында 9 юл һәлакәте теркәлде. Кагыйдәләрне бергәләп искә төшерәбез. Бүгеннән шәһәрдәге күп кенә йортларга һәм объектларга кайнар су бирү туктатылды. Бу җылылык шелтәрләрендә сынау һәм төзекләндерү эшләре башлануга бәйле. Кайнар суны участокларга бүлеп, 4 этапта туктатып торачаклар. Турбаларны сынау аларның төзеклеген һәм чыдамлыгын ачыкларга булыша. Проблемалы участокларда хезмәттәшем Гүзәл Шихапова булып кайтты. Либо грибок, либо потеет. Нашли, определили, поставили, он в плане на устранение стоит. Җылылык шелтәрләре картасында авариялы участоклар йолдызчык белән билгеләнгән. Сынау вакытында турбалар тишелсә, аларны һичшиксез төзекләндерәчәкләр. Турбалар шәһәр буенча бер төрле дәрәҗәдә диярлек. И в старой части города, и в новой части города порывы есть. Иске шәһәрдә дә, яңа шәһәрдә дә турбаларда дефектлар бар. Яңа шәһәрдә аларның сыйфаты начаррак, бирдә шелтәрләр күбрәк, әмма зур аермалар юк. План буенча быел 17 чакрым җылылык шелтәрләрендә капиталь ремонт уздырылачак. Турбаларны Сөембикә проспектында, Шамил Усманов, Гвардейская урамнарында, Халыклар дуслыгы проспектларында яңартачаклар. Монтаж эшләре бар, менә турбаларны алыштырабыз. Бу опрессовка вакытында үзебезнең планнар буенча турбаларны 2 атна эчендә алыштырырга тырышабыз. Иске турба үзегез күрәсез, инде дефектный уже. Яңа турбаларга, ППУ турбаларга алыштырабыз. Капиталь ремонт барышында якын тирәдә урнашкан комплексларда кайнар су булмый. Сынау уздырыла торган комплексларда да беренче этапта кайнар су бирү бүгеннән 25 майга кадәр туктатылган. Әгәр турбаларда дефектлар аз булса, кайнар су атна-10 көн эчендә биреләчәк. Бүген белгечләр дистәләгән участокта эшли, белем бирү медицина учреждениеларына караган турбалар да сынау узачак, дефектлар булган очракта төзекләндереләчәк. Иң беренче чиратта кайнар су әлеге мөһим социаль объектларга биреләчәк. Кайнар суны туктату графигы белән Чаллы ТВ сайтында таныша аласыз. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, яңалыклар. Дәрес вакытында бала өчен мәктәп җаваплы. Прокуратура 11-нче мәктәптә булган гадәттән тыш хәл факты буенча тикшерү үткәрде. Исегезгә төшерәм, 28 апрель көнне дәрес вакытында классташы 2-нче А сыйныфы укучысының күзенә ручка белән зыян китерә. Нәтиҗәдә бала хәзер Республика балалар клиник хастаханәсендә. Инде берничә операция кичерде. Бу вакытта класста балалар үзләре генә калдырылган була. Сыйныф җитәкчесе башка укучыларга дәрес үткәрә. 2-нче А сыйныфында исә музыка укытучысы авыру сәбәпле аны алыштыручы табылмый. Прокуратурага зыян күргән кызның әнисе мөрәҗәгать иткән иде. Несчастный случай произошел по причине того, что дети остались без присмотра. Бәхетсезлек очрагы укучыларны караучысыз калдыру нәтиҗәсендә килеп чыккан. Укыту эшләре буенча директор урынбасары укытучыны алыштыру җаен табарга тиеш иде. Тик бу эшләнмәгән. Моннан тыш, балага тиешле вакытта беренче медицина ярдәме дә күрсәтелмәгән. Прокуратура тикшерү нәтиҗәләре нигезендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов һәм 11-нче мәктәп директоры Елена Масалкова адресына кимчелекләрне бетерүне таләп итеп представление җибәрелде. Әлеге факт буенча электротехниклар эчке эшләр бүлегендә тикшерү дәвам итә. Дайшыдагы куюда мәет тапканнар. Фаҗига Восход бер бакчачылык ширкәтендә булган. 8 май көнне 60 яшьлек шәһәрдәш үз участогына ялгызы китә. 2нче көнне ире аны куюда үле хәлдә таба. Хәзер тикшерүчеләр үлем сәбәбен ачыклау белән шөгыльләнә. Пенсионерның гәүдәсендә тән җәрәхәтләре юк. Беренчел тикшерү нәтиҗәләре буенча бу бәхетсезлек очрагы булырга тиеш дип фаразлана. Труп был обнаружен в приспособлении для подъема воды. Мәет су күтәрү өчен каралган җайланмада җиргә күмелгән мичкәдә табылды. Әлеге үлем асфиксия, ягъни суга бату аркасында килеп чыккан дип фаразлана. Велосипедта йөрү сезоны ачылуга күп вакыт та узмады, инде 9 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Соңгы очрак 42-нче комплекста булды. Лада Калина автомобиле 15 яшьлек велосипед йөртүчене бәрдерә. Яшүсмер төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре ала. Велосипедта йөрү кагыйдәләренә күпләр игътибар бирми. Белгечләр әйтүенчә, нәкъ менә гади куркынычсызлык чараларын күрү фаҗигадан саклап кала ала. Велосипедта йөрүгә чыксаң, нинди шартларны үтәү зарар? Бу хакта тулырак алдагы сюжетта.
Юрий Рогов велосипедта 5 яшыннан бирле йөри. Юлга чыгар алдыннан һәр вакыт шиналарында һава басымын, тормоз рулының ничек эшләвен тикшерә. Җәен Юрий нәкъ менә 2 тәгәрмәчле транспортта йөрүне кулай күрә. На велосипеде легче. Велосипедта эшкә барып җитү уңайлырак, бөкеләрдә тормыйсың, сәламәтлек өчен дә файдалы. Юра шәһәр юлларында йөргәндә велосипедчылар еш ясый торган хаталарны күрсәтергә ризалашты. Беренче кагыйдә бузу – юлның сул як полосасыннан хәрәкәт итү. Велосипедчы бары тик уң як полосадан юл читендәрәк барырга тиеш. Рульгә тотынмыйча велосипед белән идарә итү тыела. Бер искәрмә бар, борылу турында хәбәр итәргә кирәк булса, бер кулны рульдән ычкындыру рөхсәт ителә. Бердән дә күбрәк хәрәкәт итү полосасы булган юлда сулга борылу яки борылыш ясау тыела. Бу очракта велосипедтан төшеп, юл аша җәүлеләр сукмагыннан чыгарга кирәк. Җәүлеләр сукмагыннан велосипедта утырып бару катгый тыела. Әлеге кагыйдәне үтәмәгән очракта фаҗига булуы ихтимал. В 2015 году основное... 2015 елда велосипедчылар катнашындагы юл транспорт хәрәкәтләренең күбесе нәкъ менә җәүлеләр сукмагында булды. Велосипедчылар машиналарга юл бирми. Быелгы авариялар исә тротуар һәм велосипед юлларында теркәлде. В этом году Чаллыда велосипед өчен көйләнгән юллар елдан-ел арта. Мисал өчен Гренада паркында аны узган ел көзен салдылар. Велосипедчыларның берсе җәүлеләр юлыннан барып, тупас рәвештә кагыйдәне боза. Юл транспорт хәрәкәте була калса, инспекторлар аны административ җаваплылыкка тартырга мөмкин. Яр буе шәһәрдәшләрнең яраткан ял итү урыны. Биредә гаиләләре белән велосипедта йөриләр. Велопрокатный сезон открывается с конца апреля. Велопрокат сезоны апрель ахырыннан ук башланды. Шуннан бирле барлык тиешле инвентарларны әзерләп куйдык. Әмма кешеләр велосипедта йөргәндә кия торган инвентарларны сорамый диярлек. Велосипедта йөргәндә шлем кию таләп ителми, әмма белгечләр шәһәр юлларында йөрүче велосипедчыларга аны алырга киңәш итә. Әгәр автомобиль катнашында юл транспорт хәрәкәте була калса, нәкъ менә шлем гомерне саклап калырга ярдәм итәчәк. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Һава торышы бозыла. Бу хакта Татарстанның гидрометцентр үзәге хәбәр итә. Алдагы 2 тәүлектә республика территориясендә һава торышы үзгәрәчәге турында игълан ителде. Синоптиклар хәбәренә караганда, иртәгә төштән соң һәм 13 майда урыны белән көчле яңгырлар явачак. Буз булу ихтимал. Яшын яшнәячәк. Явым-төшем вакытында җилнең тизлеге 20-24 метр секундка кадәр көчәерергә мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы шәһәрдәшләргә саклык чараларын күрү кирәклеге турында искәртә. Ерак юлларга чыгудан тыелып торырга, сулыкларга кирмәскә киңәш ителә. Көчле җил вакытында реклама такталарыннан, сынучан агачлардан да ерак тору хәерле. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саулашам, исән-имин булыгыз.